Hayırlı irte, efirde Tataristan yangalıkları stüdiyede Oniya Gibadulina. Qozansu yanındağına da 620 pişiranğan urun aşıqlanğan. Tataristan yılğalarının hem suluklarının ekologik turuşun yaxşırtı proyektinin birinci neticeleri şunday. Yar boylarındağı şüpliklerini qışın yılğa boyuna qor taşlauını nişik bitirirgen, yaşa üçün mühim bulğan yılğa suunun şistalığın nişik saqlarga. Bilgiçler şuşu problemalarını hal etirge tırışa. Ekologlar Qozansu yarı üzənliginin turuşun her daim tekşirip tura. Kuybышев susaqlağı için toyunduruş yılğa bizim su şonağı gil pişiranıp tura. 620 şunday urun tabılgan. Turbalardan akan sularның turышы тикшерелә. Суның чисталыгына анализ алына. Turbalardan akan пычрак сулар оештырылган күренеш буларак бәяләнә. Әмма диффузия суларын ачыклау кыенрак. Алар нигезендә яңгыр яугач, язын кар эрегәч, урман кырлардан агып төшеп җыелган пычрак сулар. Алар елгага шулай ук зур зыян сала. Диффузия суларын табу кыенрак. Моның белән Рус географик җәмгыяте шөгыльләнә. Битараф булмаган казанларны да ярдәмгә чакыралар. Собирается экспедиционная группа в количестве до 6 человек. Зур булмаган экспедиция төркеме җыела. 6-шар, 2-шәр, 3-шәр кеше елга яры буйларынан үзәнлекләрнең торышын тикшерәләр. Qozansuга кыя торган елгаларны да шулай итеп күзәтәләр. Бу җентекле мәгълүмат җыярга ярдәм итә. Әлеге мәгълүматларга сыңыннан экологлар һәм галимнәр анализ ясый. Фарис Мөхәммәтов, Булат Шакиев, Линар Гизатуллин, Татарстан яңалыклары. Келесі ел күнләрендә Qozanda цифрлы олимпиада була. Бу ярышларның яңа төре үз иченә IT белгечләр өчен спорт фестивален ала. Монитор артында вакытны үткәрүчеләргә яңа киңлекләр ачыла. Спорт шәһәрчегендә аларны бик күп яңалыклар, табышмаклар көтә. Җиңүчеләрнең тырышлыгы бонуслар белән бәяләнә. Биремнәр онлайн форматта гына булмый. Программада фитнес ярышлар да бар. Россияда маймыл шешәге авыруының бірінші шырағы ашықланған. Санкт-Петербургта яшәүче Европадан кайткан кеше ширләгән. Йыгыш яктыручыларның күбесе Испаниядә теркәлгән. Республика табиблары нәрсәләр фаразлый? Бу хакта киләсе язмада. Вирус таралу географиясын киңәйтә. Маймыл шәшәге шире дөньяның 50-дән артык илендә ачыкланган. Һәм менә 3 айдан соң Россиядә дә беренче очрак теркәлде. Оспа обезьян – это природно-очаговое инфекционное заболевание. Маймыл шәшәге авыруы гадәттә Көнбатыш үзәк Африка илләрендә очрый. Ул табигый чыганактан барлыкка килүче йогышлы авыру. Ә быелгы үзенчәлеге ул Европа илләрендә дә теркәлә башлады. Маймыл шәшәге авыруының төп билгеләре бизгәк, кеше баш авырту, лимфа узилларының кабаруы, тимгеләр барлыкка килү. Авыру нигездә җиңел формада уза. Инфекционистлар фикеренчә, балачакта бу ширдән прививка ясату 85%-ка якын кешене ширдән саклый. Әмма яңа прививка ясау кампаниясе турында сөйләргә иртәрәк әле. 1980 еллардан башлап, шин шәшәк ширеннән вакцина сату туктатылды. Чөнки шир тулысынча бетерелде. Бу ахыргача прививкага бирешкән бердән-бер йогышлы авыру. Маймыл шәшәге шире авыру белән тыгыз элемтәдә булганда йогарга мөмкин. Яңа вирус турында шәһәр халкы әлегә аз белә. Так, особо ничего. Нет, не боюсь. Ковидом переболел, значит и оспой переболел. Авыруга оператив диагноз кую һәм дәвалау өчен республикада бөтен кирәкле шартлар бар. Хәзер табиблар махсус укулар уза. Пациентларны урнаштыру урыннары билгеләнгән. Беренче чиратта йогышлы авыру хастаханәсендә дәвалаячаклар. Фарис Мөхәммәтов, Фируза Насирова, Александр Решоткин, Татарстан яңалыклары. Росавиация кайбер маршрутларда рейсларга шикләүләрне озайтты. Шикләүләр Россиянең үзәк һәм көньяк өлеше аэропортларына очышларга кагыла. Игътибарлы булыгыз. Рейслар 11 шәһәргә туктатылган: Краснодар, Геленджик, Анапа, Симферополь, Белгород, Брянск, Воронеж, Липецк, Курск, Ростов-Дон һәм Илистр шәһәрләренә туры рейслар очмый. Qozanda яшәүче Максим Ивановның хәйрия проекты тәмамланды. Мотоциклда йөрү мөмкинлеге булмаган кешеләргә ярдәм итеп, ул Россия төбәкләренә әйләнеп чыкты. Аның кызыклы сәяхәте нәтиҗәләре турында киләсе сюжетта. Бу дөньяда инвалидлар өчен коляскалы мотоциклның бердән-бер Урал ретро модели. Максим Иванов Сахалиннан Казанга кадәр 15 шәһәрдә булган, 8500 километр юл узган, мөмкинлекләре шикләнгән 50ләп кешене утыртып йөргән. Я ехала с такими глазами.
Бик күңелле сәфәр булды. Әйтеп бетергесез хисләр кичердем. Барысы да яхшы булды. Өйгә кайтып җиттем. Ай буена барысына да мин бай кирдеп сөйләдем. Бу сәфәрдән бик канәгать булып калдым. Мөмкинлекләре шикләнгән кешеләрнең нәкъ менә шундый хис-тойгылары Максимны хәйрия белән шөгыльләнергә этәргәндә инде. Проект Казанда 17 июньдә башланып, бер айдан соң сәяхәт тәмамланды. Максим сәфәр турында социаль ширтәләрдә таныштырып барды. Пассажирларны табу җиңел булды. Социаль хезмәтләр һәм хәйрия фондлары аша чакырдылар. Кемнедер урамда күреп алдылар. Сәфәр вакытында машина йөртүчегә үз хатирәләре белән уртаклашты. Шәһәр тарихы һәм үз тәэсирләре турында сөйләделәр. Насколько они уникальны, насколько они удивительны, насколько они жизнерадостны. Алар никадәр уникаль, никадәр кызыклы, шат күңелле кешеләр. Без булган һәр шәһәрдә кызыклы пассажирлар яши. Алар үз шәһәрләренең тарихы турында мавыктыргыч итеп сөйләүләре белән шаккатырдылар. Искиткеч очрашулар булды. Максим киләчәктә дә Россиянең зур шәһәрләренә баруны планлаштыра. Ләлә Зайнуллина, Татарстан яңалыклары. Ширеккүл паркында Идел буе халыкларына багышланган «Древо жизни» мәдәни агарту проекты уздырылды. Тулырак Диния Нәҗметдинова сюжетында. Проектны Казан мэриясе һәм Татарстан халыклары ассамблеясы оештырды. Әлеге чараның төп максаты Идел буе халыкларының туган телләрен һәм традицион мәдәниятен саклау. «Древо жизни» проекты аша Казан халкы һәм шәһәр кунаклары, фин-угор һәм төрки халыклар аларның тарихы, туган телләре, мәдәниятләре белән якынрак таныша алды. Проект 4 милләткә Мари, Удмурт, Чуаш һәм Мордва халыкларына багышланды. Мәгърифәти агарту проекты буларак бүген ул барачак, ягъни бер көн Мари мәдәниятенә, икенче көн Чуаш, өченче көн ләкин бер атна, икенче атна шулай бүленде. Проект исеме өч дөньяны илаһи, кешелек һәм үлгәннәр дөньясын берләштергән мифик символга тормыш агачына бәйле. Паркның нәкъ үзәгендә катнашучылар традицион костюмнар, декоратив гамәли сәнгать, традицион уеннар, Мари халкының уен кораллары белән танышты. Бәйрәмнең иң кечкенә катнашучылары өчен балачак аланы, әкият аланы майданчыклары да булдырылган иде. Спасибо, что вы к нам сегодня приехали. Дина Нәҗметдинова, Илдар Галиутдинов, Татарстан яңалыклары. Яңалыклар чыгарылышын Идел буе Болгар дәүләтендә ислам динен кабул итүгә 1100 ел тулуга багышланган сәхифә белән дәвам иттерәбез. Сезне хезмәттәшем Мөршидә Җиһанга бирәм. Әссәламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху, хөрмәтле дин кардәшләр. Татарстан район һәм шәһәрләрендә Корбан гаете уңаеннан атна дәвамында шәһәр күләм гаилә бәйрәмнәре үткәрелде. Шуларның берсе Корбан фестивале традиция буенча Казанның Горький исемендәге үзәк мәдәният һәм ял паркында узды. Умар ибн Абдул-Азиз хәзрәтләренең әйткән сүзе бар: "Әл-яуму лана айдун ва гадан лана айдун. وكل يوم لا نعصي الله فيها فهو لنا عيد." Ул булай дигән: "Бүген безнең өчен бәйрәм көне. Иртәгә дә безнең өчен бәйрәм көне. Һәм көн сайын әгәр дә мөмин гынах, хата, кимчелекләр ясамыйча матур итеп шул көнне уздыра алса, ул безнең өчен шулай ук бәйрәм" дип әйтте. 17 июльдә Балтач районы Бербәш авылында 15-нче мөселман балалар сабан туе оештырыла. Әлеге чара Татарстан Республикасында балалар өчен Корбан бәйрәме уңаеннан үтүче иң зур чараларның берсе. Балалар өчен сабан туе, ә яшьләр өчен ай ахырында Идел буе Болгар дәүләтендә ислам динен кабул итүнең 1100 еллыгына багышланган Бөтен Россия мөселман яшьләре форумы уздырыла. Бер атнага исәпләнгән күчмә җыен Болгарда палаткалар шәһәрчегендә үткәрелә. Яшьләр җыены Россия өммәте файдасына социаль пакетлар булдыру һәм аларны гамәлгә ашыру өчен мөмкинлекләр мәйданчыгында, ягъни катнашучылар Россия мөселман җәмәгатьчелеге тормышындагы төрле мәсьәләләрне хәл итүгә кагылышлы социаль стартапларны оештырырга өйрәнә. Алар идея рәвешендә яки грант алырлык әзер проект булырга да мөмкин. Россия 24 каналында Станислав Назаровның документаль фильмы тәкъдим ителде. Фильм кешеләрнең гасырдан гасырга күчереп алып килгән кыйммәтләре турында сөйли.
кичкенә генә игелекле гамәлләр өчен дә шиксез әҗерләр әзерләнгән. Кардәшеңә елмаю да садака булып санала. Ә садака нәрсә соң ул? Ул савап. Савап кылып яшәргә насыйп булсын дип, бүгенгә сезнең белән саубулашам. Әссәламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуху. Җомга иртәсенә әзерләгән яңалыкларыбыз шулар иде. Берничә минуттан эфирыбызны хәерле көн Татарстан тапшыру дәвам итә. Без яңалыклар иҗат төркеме бу атнага сау булашабыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Сау сәламәт булыгыз.